Сәлем дуслар, сіз атнаның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгын без бу яңалыкларда сөйләрбез. Булай эссе көннәр сүрелде. Атна башында Курбан бәйрәмен билгеләп үттек. Барча мусульман халкын кабат бәйрәм белән котлыйбыз. Йортыгызда һәрчак тынычлык һәм бердәмлек булсын. Без Татарстанда яшибез, димәк, чираттагы яңалык православие турында булачак. Атна уртасында Казанда Рус православ ширкәве өчен бөтен ил күләмендә зур вакыйга булды. Кабат торгызылган Казан соборы ачылышы һәм аны изгеләндерү чарасы узды. Ачылышка патриарх үзе, вәкаләтле вәкил Игорь Комаров һәм Федерацияләр советы рәисе килде, Валентин Матвиенко. Аллага шөкер, бар да яхшы узды. Финиканы пирамида дип танадылар, узган атнада зыян күрүчеләрдән беренче зарланулар килә башлады. Без бары бер әйтергә телибез. Трусикка тегелгән кесәдән дә ышанычлырак урын юк инде ул акча салырга. Ишетсен кулагыз. КФУ мәҗбүри вакцинацияны кертте. Вуз бинасына эләгер өчен студентлар, мөгаллимнәр, хәтта университет песейләре дә вакцина кадатырга тиеш. Яисә һәр чак ПЦР тапшырып торырга кирәк булачак. Песейләр турында шаяр уйды. Кисәтеп куйык әле. Мяу. Метро Электротрансның баш инженеры биткоиннар майнит иткән. Оешманың трансформатор подстанциясендә. Мөгаен мишәрдер ул. Казанда ерак араларга йөзүче капитан ярдәмчесенең 20 миллион сум акчасын урлаганнар. Ярый, киттем мин. Кая? Диңгезгә. Бар акчаларда шунда ахыр хәзер. Апас районында лесхоз хезмәткәре умарталык булырга тиешле урында 7-8 бина төзегән. Шул исәптә торак йорт, мунча да бар, күл казыткан һәм тыныч кына яшәп яткан. Көч структуралары килгәнчегә кадәр. Корал бу теге биткоиннар майнит иткән кешенең абыйсы түгел микән? Казанда Идел буе федераль округында иң кыйммәтле фатирны сатуга чыгарганнар. Нибары 220 миллион сум торады ул. Мәйданы 546 квадрат метр, үзе Казан үзәгендәге Лучано Вита Клаб комплексы эчендә урнашкан. Валера, любовь, надежда и вера. Карады син ни өчен Валера дип җырлап утырасың? Потому что гүзәл Валерий Карпинна Россия җыелмасына баш тренер дип куйганнар. Соң шуннан Җырламасаң команда җиңмиләр. Әйдә җырла. Валера! Сезгә сөйләнәсе яңалыклар шушылар иде, хөрмәтле караучыларыбыз. Сау булыгыз. Тукта. Әйдәгез бүген тукта-туктага yol бирик әле. Тукта. Нормаль yol итсен, кешечә. Тукта. Yol ит. Ял иттерде бу туктаны. Сау булыгыз. Сау булып торыгыз, сорап.